Олар бүгін радиоға ертеңге эфирға түгелі Қозан Кремлина ашықты. Біздің телеканал хезмәткәрләре, Болгар радиосы алып баручылары һәм Татар эстрадасы җырчылары Қозаннан Болгарга велосипедта утырып юл тотты. Маршрут Башкаланың Спас манарасы яныннан башланды. Юлга кузгалганчы шагыйрь Муса Җәлил һәйкәленә чәчәк салдылар һәм бар татарларны берләштерүче җыр суздылар. Мындай йөрішкә олар 6-нчы тапкыр чыга. Быел ул эстафета форматында узды. Катнашучылар бер-берсенә микрофон тапшыра. Иртәнге 5-тә кузгалулары да юкка түгел, көн өстеләгәнче күбрәк араны узып калырга тырышалар. Егет-кызлар республиканың 4 районы аша 2 чакрым уза. Аралашу, табигатькә тагын бер якынаю, якын тирәне бераз карау. Без бит алайсам күбебез шәһәрдән яисә бик читкә чыкмыйбыз. Ниндер бер коридорда яшәгән кебек. Әманда син бүтән табигатны, бүтән республиканы, әллә ничә районны күреп барасың, иген кырларын, басуларын, кырларда эш ничек бара, әйеме. Шуңа күрә ул үзенә күрә бер рухи азык та, рухи бер җиңеллек тә бирә. Болгарга велосипедлар белән барабыз. Алла берсе исән сугына барып кайтырга ясыр инде. Иң мөһиме шул, кәефләр яхшы. Көннең икенче яртысында велоэстафетада катнашучылар Болгарга килеп җитте. Аларны монда ничек каршы алдылар? Безнең белән турдан-тур элемтәдә хәбәрчебез Илдар Сафиуллин. Илдар, Болгарда радио хезмәткәрләрен, җырчыларыбызны көткәннәрме? Хәерле кич, фәнис исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, чыннан да гадәттә көне буе микрофон каршында сөйләп утырган радио алып баручыларның бүген көне иртәдән кояш чыгып, кояш байганчага кадәр хәрәкәттә педаль әйләндереп үтте. Бу 200 километр юл узуына түгел, төрле актив чаралар оештыруда дигән сүз. Мисал өчен, Спас районында бүген Ямбахта һәм Никольский авылларында шушы велоэстафетада катнашучы алып баручылар, артистлар җирле халык белән очрашып, аларның күңелләрен күрде, концертлар һәм төрле уеннар үткәрделәр. Тагын шуңа игътибар итәргә кирәк. Әлеге велоэстафетаның программасы елдан-ел байый, камилләшә, инде анда катнашучылар шулай ук елдан-ел физик яктан ныгый. Бер генә күренешкә игътибар итәсем килә. Менә мондый эссе 40 градуска якын шушындый һава торышында педаль әйләндереп барудан тыш, җырчылар алып баручылар хәтта бөтен урамнарны яңгыратып, җырлап барырга да өлгерде. Әйдәгез, менә шул күренешне бергәләп тагы бер карап үтик әле. Карасам да карап туймыйм, Идел буе каеннарына. Алар җитәкләшеп яланаяк, чыгар төсле Идел ярына. Быелгы эстафетның төп үзенчәлеге дип шуны әйтердем. Гадәттә, Казаннан Болгарга килә торган туры юл быел ябык, чөнки анда ремонт төзекләндерү эшләре бара. Шуңа күрә барлык хәрәкәт тә Әлки районы базарлама тагыша оештырылган. Бу дистанция инде шактый озынайса да, икенче яктан велоэстафета катнашучыларга уңай булды. Ни өчен дигәндә, нәкъ менә Матак һәм Болгар арасындагы участокта транспорт хәрәкәте тыгыз түгел. Ягъни велосипедта барганда шактый уңайлы транспортлар күп булмагачтан. Инде Спас районы халкының Болгарда яшәүче кешеләрнең активлыгын, аларның кунакчылыгын аерым билгеләп үтәсем килә. Алар тукталышларга чыгып, менә шушы Болгар радиосы алып баручыларын зурлап каршы алалар һәм тагын шунысы күренде. Бирдә велоспортны бик тә яраталар икән, үзләре дә велосипедлар белән килгәннәр. Шулай ук Казаннан килүче алып баручыларга алар да кушылдылар, колонна тагын да тулланды. Аннан соң инде төп финишка килеп җиткәндә алар тагын да күбәйделәр, бер урам булып килеп җиттеләр, чәкчәкләр ипитуз белән каршы алып. Инде артистлар һәм Болгар радиосы хезмәткәрләре безнең белән үзләренең хис-кичерешләрен уртаклашты. Әйдәгез, аларның физик яктан орган булсалар да күтәренке кәефләрен бергәләп тагы бер тыңлап үтик әле. Без Кремльдән башлаган идек, шулай әкрен-әкрен генә кайбер җирләрдә ял итеп тә алдык инде, әлбәттә. Сулар ичеп, менә шул спортта катнашу үзе бер күңелгә рәхәт. Ул елдагыча күңелле, менә узган ел булмый калды, ул августта инде ул җитмәде. Менә быел Аллага шөкер бар. Хәзер шул этапта яшәбез. Кеше үзенең исәнлеге турында үзе кайгыртмаса, беренче булыр. Кеше кайгыртмый, үзебез кайгыртырга тиеш, үзебезнең исәнлектә бу велосипед, велопробег бер мисалы. Инде финиш төгәлләнеп, бирдәге халык белән аралашканнан соң, изге Болгар җире белән таныштылар һәм менә хәзерге вакытта төрле эстрада артистлары катнашында шушындагы Болгар халкы өчен зур концерт программасы бар. Ул 2 сәгать дәвам итәчәк. Аннан соң инде халык белән киләсе елда тагын очрашырга дип, саубуллашырга җыеналар. Әлегә менә шундый яңалыклар ди, игътибар өчен рәхмәт, Фәнис Сүстиңа. Рәхмәт, Илдар. Турдан-туры элемтәдә Болгардан Илдар Сафиуллин иде.